Үткән шимбә көнне районга эшлекле сәфәр белән Башкортстан Республикасының торак коммунал хуҗалык министры урынбасары Юрий Полтусов килде. Юрий Александрович иң тәүдә югары Яркәйдәге Совет урамында төзелүче Җиңү аллеясының эш барышы белән танышты. Әлеге аллея уңайлы шәһәр мөхитен формалаштыру төбәк проекты кысаларында төзелә һәм әлеге вакытта подрядчы оешма Башкир автодор җәмгыятенең Илеш юл ремонт төзелеш идарәсе коллективы тарафыннан җәяүләр өчен юллар төзекләндерелә. Арытаба Юрий Александрович республика программалары кысаларында ремонтланган һәм төзекләндерелгән югары Яркәйдәге Коммунистик, Пушкин, Октябрьнең 50 еллыгы, Механизатор урамнарындагы ремонтланган подъездлар һәм реконструкцияланган ишек аллары белән якыннан танышты. Биредә эшләнгән балалар мәйданчыкларын карады. Әйтергә кирәк, подъездлар һәм ишек аллары, башкорт ишек аллары, шәһәр мөхите һәм подъездларны ремонтлау программалары кысаларында төзекләндерелгән. Һәм әлеге республика программалары алдагы 2020 елда дәвам итәчәк. Ходайбердин, Совет, Ленин урамнарындагы подъездлар һәм ишек аллары ремонтланачак. Шулай Юрий Полтусов 2015 елда тулысынча ремонтланган югары Яркәйдәге үзәк котельненың эш барышын карады. Агроел предприятиесының юл техникасының кышкы чорга әзерлеген тикшерде. Иң соңыннан министр урынбасары республика адреслы инвестицион программасы буенча Түбән Яркәйдәге биологик чистарту корылмалары төзелешен карап чыкты. Объектның проект куәте тәүлегенә 1800 кубический метр кулланылган суны кабул итеп, чистартырга сәләтле булачак. Төзү монтаж эшләре тәмамлану стадиясында. Барлык технологик җиһазлар заманча полимер материалдан эшләнгән. Бу объектны эксплуатациялау вакытын шактый арттырачак. Мы посмотрели ход реализации строительства очистных сооружений, канализации. Видим строительную готовность. Уже можно сказать, когда мы осуществим пусконаладку этих сооружений, здесь решится масса проблем, это в части существующих очистных, в части экологической обстановки, как района, так и республики в целом. Мы посмотрели ход реализации программ «Башкирский дворик», программ по благоустройству общественных пространств. Мы посмотрели существующую котельную, которую модернизировали в 2015 году, и какой эффект это дает на сегодняшний день существующих предприятий. Юрий Александровичны район хакимияте башлыгы Илдар Мустафин, төзелеш һәм торак коммунал хуҗалык буенча урынбасары Илнур Хайбрахманов узатып бирде. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.